Кирәк дигән сорау бит ул шушы милли үзаңның дәрәҗәсеннән туа. Ул туарга да тиеш түгел. Ул чыннан да вәхши сорау булып чыга. Ни өчен үзенең ана теленнән ваз кичә безнең яшьләр? Чөнки дәүләт безгә үзебезнең Татарстан дәүләтебез көн саен күрсәтеп тора. Кирәк түгел сезгә безнең телебез, кирәк түгел дип ул аны гамәли күрсәтеп тора. 1994 елның 20 июль көнне Татар дәүләт университетын булдыру турында карар кабул итеп булган иде Югары Советта. Инде 10 ел үтте. Нәрсәгә ирештек? Латин графикасына кайту турында инде 85 елда мөмкинчелек ачылган иде перестройка башлану белән. Кареллар 2 елда күчеп куйдылар 87дә. Без һаман чүбек чәйнибез, гафу итегез. Кем безне тыйды? Бер кичкенә генә мисал, Совет районында 2 пенсионерның тырышлыгы белән берсе укытучы пенсионер Гөлфәния Җәләлова, Абдуллаҗан Җәләлов биологик фәннәр докторы, әле ул эшләп килә, 70-кә җиткән кешеләр. Шуларның тырышлыгы белән 3 ел йөргәннән соң бер татар гимназиясе ачып булды, 20 гимназияны. Хәзер Татарстанның күп кенә хакимият органнары һәм Совет районының хакимияте шушы гимназияны бетерү өчен бөтен көчен куеп эшли. Аңа каршы тора 2 пенсионер һәм берничә дистә ата-аналар. Булдыру өчен түгел, шуны бетерү өчен. Кем гаепле? Мәскәү түгел. Үзебездән. Аннан соң безнең ничә менә бу метрлы диапазонда эшли торган әзер каналларыбыз бар иде. Бөтен телекоммуникациялар әзер, капитал вложения юк, кирәге юк. Иш каналны кемгә бирдек? Матур итеп күз кыскан өчен. Үзебезнең каналларны булдырганчы. Хәзер менә бик кыскада төзибез, яңа коммуникациялар кирәк. Хәзер инде безгә лицензия да бирмиләр. Иш каналны ачып куярга була иде. Иш каналы инде күп булган, аның өчен дә бәлки гел тутырып булмас. Булганын нәрсә белән тутырабыз? Булганын, менә бу җитди сөйләшүләр безнең хәзер бик сирәк бит, ярый, әле бүген бар. Шуның өчен күп нәрсәне үзебездән алыйк. Бу бәхәсне без монда куймыйк. Ул тегендә барсын. Россиянең дәүләт органнары инде карар кабул иттеләр, татар теле кирәк түгел. Бу алар темасы, безнең татар халкының темасы түгел. Кирәкме татар теле түгелме дигән сорауга инде Конституцион суд хәзер нокта куеп җавап бирде. Татар теле кирәк түгел. Татар теленә һөҗүм хәзер язма телебезне тартып алудан башланды. Киләчәктә тагын бер һөҗүм булачак. Россиядә бер генә дәүләт теле калачак. Аны көтеп торабыз. Аңа әзерлек башланды. Тагын бер нәрсә, мәктәпләрдә укыту эшләре хәзер тулаем гел русчага гына күчергә тиеш булачак, озакламый. Төп максат хәзер куелды милли сәясәттә, милли республикаларны бетерү. Милли республикаларны бетерү, мәсәлән, Татарстан Республикасын Ульяновск өлкәсе белән кушып Волга-Кама, Идел түгел, Волга-Кама губерниясе төзегәч, синең телең инде дәүләт теле була алмый. Хәзер инде икенче төрле бәхәс бара. Татар гомумән кирәкме, юкмы, милләтләр? Практик, гамәли сәясәткә киреп бара тагын бер юл. Россиядә бер генә милләт булырга тиеш, бер генә дин булырга тиеш. Менә шул турыда без сөйләшергә тиеш. Татарга тылмаш кирәк түгел дигән гыйбарә дә юкка гына чыкмаган. Татарлар алар арадашы булганнар тарихта. Шулай бит, әйме. Алар бит тәрҗемәчеләр ролен үтәгәннәр. Алар Азияны, Европаны берләштергәннәр, аларның мәдәниятләрне берләштергәннәр. Шушы гасырлардан калган, инстинкт рәвешенә кергән сыйфатыбызны җуймадык басыл инде бүген. Юк. Без аны җуймадык. Ул күләсендә калган күмер сыбан әле кирәп кенә тора. Аны әз генә җилисә үреп кабызырга була. Менә хәзер кабызып йөрергә җөрибез, берничә дистә кеше һәм берничә оешма, шул исәптән бөтен дөнья татар конгрессы, тарих институты, ИАЛИ һәм башкалар Латин фронты төзергә. Менә Латинга кайтуны да без астан башларга тиеш, түбәннән башларга тиеш, халыктан башларга тиеш. Шуның белән йөрибез. Менә әйдә киретеп карыйк. Телне тыю буенча бернинди закон түгел. Ул законны biz бузмыйбыз. Дәүләт теленә кагыла икән Конституционный суды. Менә дәүләтнең ишеген яптың, ишкә кереп кабинет министровка. Анда калсын ул тел. Кириллица калсын. Ишеген ябып чыктың урамга. Анда инде ул дәүләт теле түгел. Анда дәүләт теле түгел ул. Шуның өчен бернинди рөхсәт көтмичә Латинга кайту буенча, гамәли рәвештә кайту буенча Татарстанда Латин фронты оештырылды. Менә иң беренче мәгълүматны бүген шуны әйтәсем килә. Менә шуны киретеп җибәрик, аннан соң карарбыз, халык ничек булыр. Халык Латинга теленә кайту буенча бердәм фикердә дип уйлыйсызмы сез? Юк. Бердәм түгел. Бердәм фикердә түгел, идеристләр. Сез шул бүгенге көндән 1 январдан 2005 елның Латинга кайту дигән законны уздыра аласыз икән, күпме кешенең канәгатьсез буласын беләсезме? Сез мине грамотасыз кешегә әйләндереп калырга телисез. Хукук саклау
системасында эшләп килгән, минем бердән бер казанышым дип әйтергә мин үземнең милли телемдә белүемне. Әгәр дә кирәк икән теләсә, мин татар районына чыгып, татар телендә алып барылган суд барышында милли телемдә сөйләп кешеләрне яклавымны, аларның мәнфәгатьләрен җиткерүне судта. Һәм шулай ук кирәк икән шикаят гаризасын татар телендә кириллица булсын, анысында минем армышын юк. Ләкин мин үземнең телемдә язып тапшыра алуымны мин үземнең казанышым дип саныйм. Һәм минем шикелләр аз түгелдер. Бәлки безнең өлкәдә азрактыралар, ләкин сез менә тотасыз да бөтен татар халкы исеменнән менә бүген безгә латиница кирәк дип сөйлисез. Юк, менә Сезнең белән монда бөтенләй килешеп бетеп булмый. Ну, килешмәгез, минем монда сез минем белән бер әйбердә ачыклык кертеп китик. Бәләкәй генә ачыклык кертеп китик. Сез әйтәсез, әгәр дә бүген латиницага күчсәк, кешеләр надан кала дип. Сез вакытлы авырлыкларны, вакытлы кыенлыкларны гомумга күчерәсез, гомум халыкка күчерәсез. Әлбәттә, вакытлыча аз гына кыенлык булачак латинга күчү вакытында. Анда аз гына бер буынның алфавитны белү-белмәвендә кыенлык булачак. Ләкин гомумән алгарак караган вакытта, киләчәккә караган вакытта һәм телебезнең эчке хасиятенең кайсы алфавитка ярашлылыгына караган вакытта латинга күчүнең файдасы күбрәк. Минем өчен, менә мин шагыйрь язучы, бүгенге көндә латинга күчү шул кадәр кыен, чөнки минем шигырьләрем, бөтен китапларым чыккан кириллда, һәм мин кириллда гына язам, миңа кыен булачак, мин аны аңлыйм, ләкин мин үзем өчен генә яшәргә тиешмен. Ләкин бит аны киләчәк буыннарны карарга кирәк. Минемчә менә гәрәбез әйтеп китте, кыенлык да булмаячак. Чөнки барбер урыс илендә яшәгәндә без кириллицада укыячакбыз, без аны беләбез, ул шрифтны беләбез. Латиницаны біз чит тел өйрәнгәндә латиницаны беләбез. Шуңа күрә монда ике төрле шрифт бернинди зыяны булмаячак. Без ике кириллицада укыйбыз, латиницада. Бусы беренче. Фәндәс абый анда әйтеп китте, менә ни дип, гыйлемгә омтылу дип, менә мин эзлим, мин бөтен фәлсәфи китапларны, гыйльми китапларны, психология буенча башка әйберләрне урыс телендә укыйм. Чөнки татарга менә ул соңгы 20 елда бер тәрҗемә ителмәде, бер фәлсәфи китап. Безнең тагын кайтабыз, дәүләтебезгә кирәк түгел ул, чөнки безнең халыкның гыйлемле булуы кирәк түгел. Тәрҗемә ителми, без урысча укырга мәҗбүрбез. Милли проблемалар күтәрелсә дә еме, тел проблемасы, милләт проблемасы. Нишләптер ул шул графикка килеп терәлә. Мине шул нәрсә бик нык гаҗәпләндерә. Бу бәлки провокациядыр. Нишләп без милли проблемалар турында сөйләшү урынына еме, шул графикка күчәбез. Барыбер түгелме нинди графикка язылган. Аннары менә күчәргә була, мин риза. Ләкин безнең милли проблемалар биткәннән соң, без гүзәл, чәчәк аткан милләткә әйләнгәннән соң, безнең бер проблемда булмаганда утырып сөйләшергә була. Җәмәгать, әйдәгез әле графиканы үзгәртик. Менә безгә җайларак булыр менә латин графикасында. Ул вакытта була, амында милләт үлем хәлендә яшәгәндә, әйме? Бу минем өчен провокация. Кызганычка каршы латин мәсьәләсенә без үзебез терәмәдек. Менә телеңнең хукукын алу, үзеңнән ирексезләп алу, ул кешене түбәнсетү. Ул безгә ирексезлек белән тагылган 39 елда. Конституцион суд безгә әйтте, менә шушыны 39 елда кабул ителгәнне законлаштыру. Легитимизация дип әйтте уларны. Ул чакта Сталин легитимлек кертмәде уларны, законы булмады Союзның. Менә шул Сталинның карарын бүген реабилитировать итү. Ул ничек карыйсыз, үзеңнең тел хукукын сатып алу. Аннан соң, бүген безгә ул сынау формасында куелды. Әгәр без шуңарга риза булсак, менә бу судның карарына, димәк, безнең хәзер дәүләт теле статусын бетерү икенче адым без аңарга әзер дигән сүз, кул күтәрдек дигән сүз, мәктәпләрне бетерүгә без аңарга әзер дигән сүз. Алгы сызыкка әверелүе, менә латин турындагы мәсьәләнең хәзер милләтне саклап калу буенча алгы сызыкка әзерләнүе, әверелүе. Ансана без гаепле түгел. Мәскәү шуңа безне китереп терәде. Кызганычка каршы латин графикасы турында сорау бүген фронтның алгы сызыгына әйләнде. Фронтка әйләнде татар милләтен саклап калу өчен. Без аннан чигенсәк, калганның чигенәсе калмый. Телеңне тиярасы гына кала. Без бүген юкка шан калгабыздыр, бәлки бер шулырлык урын да юк. Мәсәлән, тарих спирали дигән нәрсә бар бит, әйме? Тарих кабатлана. 1905 елда татар бик нык күтәрелеш чорын кичергән. Аннан соң революцияннан соң мәктәпләр ачылган. 90 еллар башында бик зур күтәрелеш булды. Хәзер менә йокыга талган кебек тоела миңа шушы хәл. Ничектер каршылык та, менә Фәндәс абый әйткәнчә, каршылык та күрсәтә алмыйбыз. Бәлкем бераз сабыр итәргә дә, беразданрак без йокыдан уянырбыз һәм яңа күтәрелеш
кичергәнне көтәргәдер. Иң төп проблема минемчә халыкның үзендә ихтыяҗ юк. Татар халкының татар телендә ихтыяҗ юк. Күпчелегенең мин башында дип әйтмим. Ихтыяҗ нәрсәдән туа? Менә мәсәлән, мин үземне урыс телен начар белүем белән хәйран гына кыенлыклар кичердем дип саныйм. 78 елда Украина кергән вакытта. Менә